Кадрия, эш тәҗрибәгез бармы? Эш тәҗрибәм. Юк шул. Дөресен генә әйткәндә, мин инде икенче тапкыр әңгәмәдә катнашам. Карьерагызны ничек күз алдына китерәсез? Максатларыгыз бармы? Карьера, максатлар. Сез үзегезне нәрсә кызыксындырганын беләсезме? Мине бу турда уйлаганым юк, әлбәттә. Мода, тагын нәрсә. Иң элек миңа эш тәҗрибәсе кирәк. Үзегезнең көчле сыйфатларыгызны әйтегез әле. Мин эшчән, тырыш, кешеләр белән яхшы аралашам, эшкә тиз өйрәнәм. Үзегез һәм беренче әңгәмәгез турында сөйләгез әле миңа. Мин университетта яхшы укыдым. Беренче курста укыганда ук газеталарда басылган эш турындагы белдерүләрне күзәтә идем. Эзли торгач, бер банкның студентлар җыюы, соңнан эшкә калдырулары турында белдерү таптым. Электрон каташа үземнең резюмены җибәрдем. Бер атнадан шалтыратып, мине сөйләшүгә чакырдылар. Әңгәмәгә бардыгызмы соң? Әлбәттә бардым. Беренчедән, мин блузка, шалбар киеп бардым. Костюм алырга әле өлгермәгән идем. Банк хезмәткәрләре барысы да рәсми киемнән. Икенчедән, мин аларның барлык сорауларына җавап бирдем. Инде карьера үсеше турында сорагач югалып калдым. Өченчедән, күпме хезмәт хакы алырга теләвем белән кызыксынуларын ишеткәч, җавап бирә алмадым. Бу эшкә урнашканда иң мөһим нәрсә. Шулай итеп, мине эшкә алмадылар. Әйе, күңелсез вакыйга.